Хайырлы көн мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген Атнаның иң матур, иң изге җомга көнендә сезнең белән эфирда мин Миңназыйм Сәфәр булырмын. Яңа елга барлык театрларыбызда диярлек ир-яңа премьералар белән килеп керде. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында үзенчәлекле сәхнә әсәре әзерләгән булып чыкты. Бу хакта тәфсилләбрәк сөйләшү өчен без бүген студиягә әлеге театрның ике артистын Муса Камалов белән Рузанна Хабибуллинаны чакырдык. Хайырлы көн, Рузанна. Хайырлы көн, Муса. Хайырлы көн Миңназыйм абый. Сезнең театр белүемчә бер генә премьера әзерләмәде, премьералар җитәрлек, ләкин без бүген сезнең белән башлыша сөйләрбез 12 адым дигән үзенчәлекле сәхнә әсәре турында. Ул нәрсәсе белән үзенчәлекле, иң беренче тамашачыларга шул турыда төшендереп китсәк иде. Иң беренче үзенчәлеге инде бу әсәрнең ул менә без бит инде өйрәнгән, без спектакльләрне гомумән тамашачыларга, яшьләргә җиткерәбез бит инде төрле образлар аша. Ниндидер спектакль булса, ниндидер ямьсез күренешләрне без барыбер булырга тырышабыз. Ниндидер матур образлар аша тамашачыга җиткергә тырышабыз. Бу спектакльнең үзенчәлеге шунда, монда бернинди образда теге матурлап бирү юк. Монда ничек бар, барсы да шулай күрсәтеләчәк. 12 адым дип аталган бу спектакль юкка гына түгел. Бу инде безнең спектаклебез бәйле наркотикларга, наркоманияга, бигрәк тә яшьләрнең, яшүсмерләрнең наркотикларга бәйлелеге. Һәм инде менә шушы спектакльдә без нәк яшьләргә матур итеп түгел, алар ничектер үзләренә ниндидер бер Саклану чарасы. Саклану чарасы, алар өчен бу спектакль шундый җирәнгеч булсын иде. Ничек бар шулай күрсәтергә тырышачакбыз инде алай берсе. Алар теге карап, алардан җирәнеп, теге күңелләре кире кайтып, Аның нәрсә икәнлегенә төшенеп, хотя бы куркып булса да кайтып китсеннәр диде. Белмәс идем наркоман булырга дип кайтып китергә тиешләр. Бу теге куркып дигәч инде спектакльга куркып килеп, карап, куркып кайтып китәбез дигән сүз түгел, үзебезгә ниндидер сабак. Проблеманы аңлап дигән сүз. Проблеманы аңлап. Белүемчә сезнең Карис театры бу турыда моңарчы да спектакль куйганы булган. 5-6 ел элек без училищеге премьерасын чыгардык. Зинур Хөснияр авторы. Бу спектакльдә инде без наркоманияны без белеп бетермәгәнбез. Бүгенге көнгә кадәр, мәсәлән, мин үзем шәхсән үзем наркоманияны гомумән белмәгәнмен икән. Менә ул спектакльдә инде без, мәсәлән, наркотикларны чәчәк аша, хореография, җыр аша күрсәтәбез, образлар аша күрсәтәбез әлбәттә. Менә бу спектакльдә без турыдан-туры ничек бар шулай күрсәтергә тырышабыз. Рузанна, менә сез белмәгәнбез дип әйттегез. Менә сез Свердлов өлкәсендәге авылдан, Әҗәгыл ялгышмасам авылдан, ишеткәнегез юк инде, андый проблема бар икәнлеге, авылда андый кешеләр бар икәнлеген. Мин мәсәлән үзем Биектау районында торам, Безнең күрше авылда да андый хәлләр бар икәнен белән, берәү үлеп киткәнен белән, мәсәлән, шул афәттән, авылга да килеп керде ул хәзер. Менә шул ул афәт. Юк, без ул турыда гомумән белмәдем, мин кичкенә вакытта да, хәзер дә белмәдем. Мәктәптә дә ишетмәдегез, Ул турыда гомумән сөйләшмәделәр дә. Шунда әйтеп китәсем килә, бу проблема турында сөйләшергә кирәк. Мәктәптә дә сөйләшергә кирәк, өйдә дә сөйләшергә кирәк шушы проблемалар турында. Яшерүдән файда юк дисез индеме? Яшерүдән Муса, син менә Чаллыда кайнап торган, ул бөтен яктан да килгән шәһәр. Аны безгә әйтәләр инде, криминогенный шәһәр дигән, бик каты җинаятьчелек тә азган вакытлар булды. Хәзер алай түгел, әлбәттә. Ләкин синдә ишеткәнең юк иманды нәрсәң барлыгын? Юк, андый тормышта гомумән наркоманияның, наркотикларның барлыгын мин әлбәттә белә идем, ишетеп, дусларың, юк, менә аралашкан кешеләр арасында. Бәхеткә каршы минем аралашкан кешеләр арасында андыйлар булмады. Бу синең спорт белән шөгыльләнүеңә бәйле. Мин шуның белән дә бәйле, теге үзебез спорт белән, көрәш белән шөгыльләнгәч инде безнең арада андыйлар булмады, Аллага шөкер. Ләкин нәрсә дип әйтим, менә кеше кайгысын кеше белми бит инде, үз башына төшмәгәч, Шуңа күрә мин
бу темадан бик ерак идем. Менә бу спектакльне куя башлаганча, инде менә бу спектакльне инде куя башлагач, мин бу теманың мин аны гомумән биткәндер дигән идем инде. Менә шулда Безгә кагылмагач, без һәр вакыт шулай безгә кагылмый, без анардан читтә торабыз, безнең белән булмас шикелле бит инде улаймы. Менә бүгенге көнгә килеп җиткәч, мин аңладым. Мин теге үзем әле кичкенә вакытта белә идем бит инде наркоманиянең барыбер безгә исемдә булганча мәктәптә дә килеп сөйләшүләр уздыралар иде, әйме. Шәһәрдә икенчерәк булган. Шәһәрдә бар иде, Саклану чарасы булган иде. Бар иде, ниндидер сөйләшүләр уздыралар иде. Ләкин ул бер кулактан керә, икенчесенә чыгып китә ул бит инде. Миңа кагылмый дип уйлыйсың һәр вакытта. Миңа кагылмый. Инде менә мин аны гомумән биткәндер дигәнем, хәзер менә Кайнга килгәч тә аның турында искә дә алган юк. Менә хәзер башка килеп төшкәч менә шушы спектакль, менә шушы материал, һәм инде без инде төпченебрәк материал белән эшли башлагач, гомумән кешеләр белән аралаша башлагач, менә шушы түгәрәктән инде кемдер шушы наркотиклар белән бәйләйме, аңладык, бу проблема бүгенге көндә дә бик актуаль булып кала. Һәм бөтен кешегә дә яный икән баксаң. О, яный, һәм бәлки әле мин әйтмәсем, бәлки элеккегедән дә булайрактыр әле ул. Менә бүгенге заманда. Чөнки әйтәм бит, менә хәзер таныша башлагач, без аңладым, акас наркомания бер кая да китмәгән икән. Ул бөтенесе безнең янда гына. Менә бу очракта теге безне тыңлап утыручылар әйтергән мөмкиннәр инде, булар әллә кая кирип киттеләр, безне куркытмакчы булалар дигән уйга килмә. Безләренчә дип, җәмәгать бу очракта берничә факт китереп тору урынлы булыр. Россиядә барлы-юклы 146 миллион халыкның 6-8 миллионы наркоман. Бу бик зур сан бит, 5%-тан артык, генә артыграк дигән сүз бу, һәм шуның янәшәсендә шул наркоманнарның 20%-ы 9 яшьтән алып 14 яшькә кадәр мәктәп укучылары. Менә бу куркыта бит, Әлбәттә. Кайсыбызның укучысы мәктәптә укучы кешесе юк. Аны гыма ул, баласы ул, үсеп килүчеләр Безнең балалар бар һәр кайсыбызның бар, һәм бу афәт һәр кайсыбызга янарга мөмкин дигән сүз. Һәм инде менә бу спектакльдә нәкъ менә тамашачылар килеп, алар бу безнең яшьләр өчен генә түгел, балалар өчен генә дә түгел, яшүсмерләр өчен димәкче булам инде. Аларның әти, әниләре өчен дә куелган спектакль. Бу спектакльдә инде аңлатыла, ничек иттереп балалар, күрсәтәбез инде, күренеш, ничек иттереп балалар менә шу юлга кирип китәләр. Бу аларның бу афәтендә кызганычка каршы күп очракта ата-аналарында гаебе урынлы. Менә шуңа күрә инде бу спектакльгә без яшүсмерләрне генә түгел, аларның әти-әниләрен дә көтеп калабыз. Әгәр дә менә проблема бар икән бер кешенеке гаиләдә, бу синеке генә түгел проблема, бу бөтен гаиләнең проблемасы әлбәттә, менә бергә чишергә кирәк. Менә проблемага килгәндә, безнең бит гомумән наркотиклар гына түгел проблема. Проблемалар бик күп, мәсәлән, алкоголь, бәйлелектең күп төре бар. Ул хәтта ашау эчүдә дә бар, мәсәлән, бүгенге көндә интернет бәйлелек мәсәлән, телефоннардан бәйлелеге, балаларда мәсәлән наркотик белән шөгыльләнмәсәләр дә, Алла сакласын, менә шу интернет бәйлелек, әле менә кичә генә бер хәбәргә тап булдым. Янәшәдә генә Уфа шәһәрендә мәктәп укучысы үзенең парольләр һәм логиннар язылган кәгазен ташлаган өчен әнисен пычак белән кадап үтерә. Күз алдына китерәсезме? Бу бит инде афәт, шулай афәт бит инде, әйме? Ул наркотиктан бәйлелекме ул, әйме? Ул интернеттан бәйлелекме, ләкин бәйлелек дигән сүз. Кеше бер нәрсәгә бәйләнгән һәм шуның аркасында үзенең иң газиз кешесенә кул күтәргән. Ул димәк чамаламый дигән сүз инде. Чамаламый да, һәм инде аннарсың әйтәм бит менә әти-әниләр темасын күтәргәч инде, әйме, менә бу материал белән тагын килеп төшкәч инде бу материал безгә, әйме, менә берәй-берне аңлыйсың, менә үзеңнең балаңда булгач шулай бит. Ничек иттереп балаң белән аралашырга кирәк икән. Ничек иттереп аның белән менә төрле темаларга ачыктан ачык сөйләшергә кирәк икән. Безнең спектакльдә ул тема сөйләшү булачак. Без бит инде ничек дигән сорауга җавап булачак, ничек каршы торырга дигән сорауга хәлдә. Без бит күп очракта бит инде безнең әти-әниләрдә гомумән, бәлки без дә шулайдыр инде, уялабыз бит инде ниндидер темаларга сөйләшергә. Безнең татарда секс юк дип әйтәләр. Берәр шуны әйтәм. Аңа карап. Аңа карап бала ушан тормаган, шулай бит. Менә бу очракта да нәкъ шулай инде. Менә ул темаларга сөйләшергә кирәк. Иң беренче чиратта әти-әниләргә. Һәм инде менә бу спектакльдә без
Ни өчен нәрсәсе белән ул гыйбрәт? Тагын бер тапкыр менә кабатлап үтәсем килә. Біз бу спектакльдә күрсәтәбез килә чын барлыкны. Тормышта ничек уйлап чыгарылган проблема түгел икәнлеге, әйме? Әйе, уйлап чыгарылган проблема түгел. Ул менә ничек бар, нинди куркыныч ул, нинди ямсыз күренеш, җирәнгеш. Әйе, мин үзем дә менә актер буларак инде, әйме, без уйныйбыз. Хәтта үземә дә менә рольне уйнавы, әйме, бу бит инде без менә бу спектакльдә 3 төп роль дип әйтсәк була инде, әйме, 3 төп рольне уйныйбыз, әйме. Шушы урында без сезнең уенныгызга күз салып китик әле. Әйдәгез. Республиканың сәламәтлек саклау министрлыгының наркологы әйтүенчә, Татарстанда 1 ел эчендә наркомания белән авыручылар саны 33%-ка арткан. Наркотик матдәләрне зарарлы куллану диагнозы куелган исәптә торучылар саны бүгенге көндә 8812 кеше дип санала. Әлеге проблема белән яшүсмерләр, олы яшьтәгеләр күзгә күз очраша. Ләкин күп очракта авыручыга кирәкле ярдәм күрсәтә алмыйлар яки кая мөрәҗәгать итәсен белмиләр. Әлеге проблеманы күз уңында тотып, Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры наркотикларның кеше тормышына һәм шәхесенә җимергеч йогынтысы турында 12 адым спектаклендә күрсәтелә. Проект яшүсмерләр һәм яшьләр арасында наркотикларга бәйлелекне булдырмау буенча махсус программа кысаларында әзерләнгән. 12 адым спектакленең эчтәлегендә наркотик кулланучыларга ничек ярдәм итәсен аңлаталар. 12 адымны башкарып чыгар өчен иң авыры беренче адым ясарга. Гөлназ Галимуллина психолог ролен башкара. Бу программа 12 адым дип атала. Менә шушы ул 12 пункттан тора һәм һәрбер пунктта менә шушы наркотиклар белән, алкогольме яки ниндидер ул ашау ягында мәсәлән нидер проблемалар була ала, әйме? Менә шушы проблемаларны әкренләп ничек җиңү турында. Беренче адым ул үз-үзеңне наркоман дип тану. Спектакльдә яшүсмер тәртипле, имин гаиләдән булуга карамастан наркотик тозагына эләгә. Сәбәпләрнең берсе әти-әни тарафыннан балага карата игътибар аз булуы. Фәнис Калимуллин әти ролен башкара. Күбрәк инде менә шундый файдалырак әйберләр белән баланы кызыксындырсаң, нәтиҗәсе начар булырга тиеш түгел. Әлеге спектакльне наркотикка бәйлеле булган бөтен кеше карарга һәм нәтиҗәләр ясарга тиеш. Бу спектакль бөтен гаилә белән карау өчен. Әгәр гаилә әгъзаларының берәрсе бәйлелектән интексә, аны гына түгел, бөтен гаиләне дәваларга кирәк. Режиссер Әминә Миндияр әлеге спектакльне сәхнәләштерү өчен шактый фильмнар караган, теманы энәсеннән алып җибенә кадәр өйрәнгән. Яшүсмерләргә кызыклы, файдалы булсын өчен шактый көч куйган. Менә безнең монда ике островок, берсендә менә кеше дәвалану, без аны ничектер яктылык формасында күрсәтәбез. Менә иң начар сәхнәләр, менә шул наркотик булган бәйле мәсьәлә, biz аны максималь реалистичный итеп күрсәтәбез. Шундый яман бәйлелектән арыныр юллары бар һәм әлеге спектакльдә барысы турында ачыктан-ачык күрсәтәләр һәм сөйлиләр. Һәрбер кешенең таза сау булуы үзеннән тора. Димәк, сез эш дусының икесе булып чыга инде, ике герой. Эш геройның икесе дип уларга кирәк, диме? Классташлар. Әйе, менә мәктәптә укучы балалар ларны башкарган вакытта хәтта әйтәм бит, үземә дә ничектер минем иң беренче менә пьесаны укып чыккач, уңайсыз булып китте. Мин моны хәтта башымда шундый фикерләр тудмыйтым. Ничек иттереп, моны башкарып чыгарган икән. Шушы рольне башкара алдыннан без бит әле күп материаллар эзләндек, күп видеолар карадык. Темага керер өчен. Үзеңнең башыңа төшмәсә, син үзеңнең башыңа төшкән шикелле кичерергә тиеш бит син. Видеолар карадык. Андагы менә шушы шәкелекне күрсәгез, ой, прямо биш котышкыш. Кешеләр белән аралаштык, безгә театрга бывший наркоман дип әйтегәндә, андый кешеләр дә килде. Үткәндәге наркоманнар булмый дип әйтсәләр дә, әйме? Дөрес шул бит. Юк, андый бывший дигән әйбер юк ул. Ул турыда көндә уйлый икән ул кеше. Менә шушы әйбердә шаккаткыч безнең өчен. Һәм менә бу урында тагын бер теге куркытыр өчен түгел, тагын бер сан дәлилләр өчен менә тормышта ничә икәнлеген. Һәр елны Россиядә генә дә 200 мең кеше наркоманиядән үлә икән. 200 мең кеше. Ышанабыз, әйтәм бит. Менә без чөнки менә Рузанна әйтеп үтте, менә ул кешеләр белән үзебез дә якыннанрак таныштык.
Менә әйме. Һәм инде аларның сөйләү буенча менә алар үзләренең тарихларын сөйлиләр. Бик куркыныч күренешләр, әйме. Менә алар үзләренең тормышында ничек менә наркотикларны кулланганнан соң нинди хис кичерешләр алар, гомумән кеше кичерә, әйме. Һәм менә аларны тыңлап утырганнан соң менә костенләре чыга башлый. Күп сораулар барлыкка килә башында. Тагын сораулар бирәсе килә аларга, җавап табыр өчен. Җавап табыр өчен, ләкин алар ни сәбәптер менә бөтен сорауга җавап бирергә яратмыйлар. Алар ничектер менә. Аны аңлашыладыр бәлки, әйме. Ләкин инде Бәлкім білмейдіңдер да шынлықта. Бәлки білмей дә торганнардыр, бәлки. Тормышта шундай сұраулар да. Бәлки булмый торган сұраулар. Бәлки. Кайбер караганда шундый менә минем шәхсән инде үземнең фикер туа, аларга әзрәк кенә искә төшерергә авыр дим, mesela менә шундый. Бәлки шулдыр да. Әле наркотик дигәннән, наркотик бит ул бик кыйбат әйбер. Аны бит бөтен кеше дә булдыра алмый, шуңа күрә шушы юлга кирип киткәч, шушы кеше ул акча табыр өчен нинди генә юлга кирип китми. Соңгы юлга да барган мөмкин. Үтерү дигән сүз. Менә шул әйберләрне видеода карыйбыз, теге шушы кеше сөйли. Спектакльбызга килгәндә 12 адам, ул инде былай гына күктән алынган исем түгел. Ул менә аның китабы да бар, 12 шагов дип атала. Менә шушы адамнар инде ул әлбәттә наркомания, ул приговор түгел. Ул күпме генә бик күп көч таләп итә, әйме. Шифаланыр өчен, әйме. Менә ул 12 адам, нәкъ менә һәрбер адам үзендә ниндидер бер үзең белән көрәшнең бер таләп диемме инде, менә һәрбер адам менә шушы наркоманиядан терелүгә. Анда без менә ул китап белән кыскача гына булса да, ул бик зур китап, аны укып чыгарга менә үзем укый башладым, кызык ул. Наркоманиядан анда гомумән ул теге физик планда түгел, рухи планда менә 12 адым кемнедер кичерергә кирәк, әйме. Менә шушындый ниндидер адымнар язылган. Һәм инде менә шушы безнең спектакльдә наркомания ул әле нинди генә җирәнгеч, нинди генә куркыныч булса да, ул әле приговор түгел, ул юлдан вакытында. Вакытында кирип киткәннәр. Кирип китмәгәннәргә кирмәү хәерлерәк дигән. Кирмәү хәерлерәк, ансы бер сүз. Чөнки андай тормыш белән яшәгәндә матур тормышта бар яшәдә, кирәкмичә үзең өчен киләчәгеңне күреп, матур үзең теләгән хыялларга ирешеп яшәү мөмкинлеге дә бар. Тагын спектакльбызга килгәндә, менә безнең иҗат төркемендә әйтеп китәсе килә. Иҗат төркеме ул безнең пьеса авторы Булат Минкин. Бездә эшләп киткән режиссер. Булатны беләләрдер инде, аны теге режиссер, фильм актер буларак та. Спектакльнең режиссеры Әминә Миндияр. Әминә Миндияр. Әле безнең композиторыбыз да бар, композитор безнең Юсуф Бикчентаев. Билгеле Бикчентаев. Нәселеннән безнең Елизавета, Куйшы безнең үзебезнең театрыбыздан Дима. Димәк, ничәнче кайсы көнне, сәгать ничәдә, кайда икәнлеген яңадан тамашачыларга исенә төшерик хәзер. Хөрмәтле тамашачылар, сезне Казан дәүләт яшь тамашачылар театрына, Габдулла Кариф исемендәге Казан дәүләт яшь тамашачылар театрына 25-26 январь көннәре 18 сәгать 30 минутта премьерада көтеп калабыз. Килегез, үзегезгә гыйбрәт, сабак алып, ниндидер яңалык бәлки үзегезгә ачырсыз, әйме. Барыгызны да көтеп калабыз. Рәхмәт. Шуннан да Тукай дәрсе гыйбрәттер театр. Гыйбрәт алыр өчен театр кирәк. Әйме, шунсыз булмый. Һәм сезгә дә уңышлар насыйп булсын. Алга таба да андай афәтләрне күрергә язмасын балаларыгызда, ырыкларыгызда, әйме, Алла сакласын дип әйтәбез. Һәм әлбәттә, Аллаһ Тәгалә афәтләрдән сакласын. Һәм үзебез дә шул афәтләрдән саклану чараларыннан да баш тартмасагыз дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам, исәнлектә күрешик.